Хәмдүнә апау! Хәмдүнә апау! О! Хәмдүнә апага килдек кунакка. Эй, Ходаем. Әни янына буш кул белән килеп булмый диләр. Әни, алып килдем. Бөтен кибетне төяп килгәнсең. Юк. Исәнмесез, Хәмдүнә апа. Исәнмесез, исәнмесез. Исәнмесез. Ничек хәлләрегез? Аллага шөкер. Шалтыраттым да. Исән-сау яшәп ятасызмы? Әйбәт кенә яшәп ятам. Менә Винар шалтыратты, килим әле ди. Да. Кил ди, булышырсың. Һәм без монда Винар үзе генә түгел, без монда э, җегетләр, кызлар белән. Сез каршы булмасагыз? Юк, каршы түгел. Әйдә, түтә, әйдә. Әйдә. Көне буе менә шушында йөрим. Э, үткән елны теге Һава алырга авыр иде. Менә монда килгәч мин аруландым. Табигать. Табигать, саф һава. Быел урожай бик каты булды. Ой, карасым да килми. Аны эшләргә кирәк. Инде монда кем генә килеп җыеп бетермәде. Помидорлары, кыярлары, нинди матур, аппетитный күренеп торалар болар, Хәмдүнә апа. Монысы пальчики оближешь. Пальчики оближешь, бусы ничек була? Не, тәмле булганга, әнә бу бөтенләй ачу белән ашап бетерәләр, моны ана кире бармак ашыйсы кала. Бер банка бер утыруда ашап бетерәләр. Иң беренче шушы шушы китә. Менә бүген дә сез кыяр тозларга җыенгансыз бугай. Не, Винариса звонит итте, Хәмдән апа, хәлләрең ничек? Мин әйтәм, кыяр тозларга әзерләнеп ятам әле. Ой, барыйм әле, ди. Мин әйтәм, кил, миңа эш җиңелрәк булыр. Менә Винарисны да сез үз, үз энекәшегез кебек күргәнегезне без инде э, аңладык. Винарис безгә сөйләп күрсәтте. Ни өчен Винарис аны кая беренче тапкыр күреп алдыгыз? 2000 елны элек бит э, республикада отчетный концерт белән киләләр иде, һәрбер район. Дворец химиковта Мамадыш районы килде. Шунда мине чыгыш ясарга чакырдылар. Әнә шунда без Винарис белән очраштык. Ул килеп эндәште, Хәмдүн апа ди. Концерт вакытында без инде кафеда утырдык, аның белән сөйләштек. Тә шуннан кайтып киттек. Шуннан минем энекәш әйтә, Илһам әйтә, беләсеңме, Хәмдүн апа, ул бит подъездда йоклап йөри ди. Ничек мин әйтәм. Менә ди, Кәрим Тинчурин театрыннан ди берәү алдап алып кайткан. Эшкә урнаштырам дип әйтеп, ди, бөтен акчасын ашап эчеп бетергәч, просто өенә кертмәгән. Аның хәзер яшәр урыны да юк, акчасы да юк. Менә шушындый хәлдә ди. Эй, балакай, мин әйтәм. Бер кешенең бер газиз баласыдыр, бар алып кайт, мин әйтәм. Аны Ходай алдында савап булыр, дидем. Дидем дә, шуннан юк, бер үзем генә бармыйм, ди. Илһам белән киттек тә, моны подъезд төбеннән, кунып йөри торган подъезд төбеннән алып кайттык та. Ничә ел яшәдең? Ике ел сездә яшәдем. Киң күңелле икәнсез, Хәмдүнә апа. Шуннан соң концертларга бергә йөри башладык. Ана кире әлле-хөлле генә татар телен беләдер, нык татарча өйрәнеп китте. Бу бит еврей малае. Яһүд? Яһүд. Димәк, сез аны зур сәхнәгә алып чыккан кеше, шулай бит? Әйе. Бик яхшы җырлый, классик тавышлы. Но алай гына да түгел, халык җырларын да, эстрада җырларын да җиренә җиткереп җырлый. Чит ил Ходай тавыш җырларын биргән да. аңарга.